Гайшә өй янындагы бакчасына фасоль утырткан иде. Көннәр җылы һәм кояшлы булганга, алар тиз арада үсеп китеп, кузаклана башлады. Көннәрдән бер көнне Гайшә бик каты итеп мөгерәгән сыер тавышын ишетте. Өеннән йөгереп чыкса, ни күрсен? Күршенең кызыл сыеры аның тырыша-тырыша үстергән фасольләрен таптап, чәйнәп бетергән иде. Сыерның муенында өзелгән богавы асылынып торганы күренде. Гайшә иң элек нәрсә эшләргә дә белмичә катып калган иде. Соңыннан ачуы кабарып, ул кулына таяк алды һәм сыерга сугарга дип алга таба атлады. Шул мизгелдә күрше хатыны йөгереп кереп, аны бераз тынычландырырга маташты. Кичә бу сыерның бозавы үлде. Инде 3нче тапкыр богауларын өзеп, шул бозавын эзләп табарга тырыша дип аңлатты ул. Бу сүзләрдән соң Гайшәнең күңеле йомшап китте. Кулындагы таягы җиргә төште. "И мескенкәй, соң синең шундый авыр кайгың бармы ни?" дип сөйләнә-сөйләнә Гайшә сыерны сыйпый башлады. Тапталган фасольләр инде тәмам онытылган иде. Гайшәнең хайванга карата булган бу мөнәсәбәте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең түбәндәге хәдисен хәтерләтә. Аллаһтан куркыгыз һәм теле булмаган хайваннарны газапламагыз.